Рөстәм Кутуй. Сөенче. Урысчадан Дания Гайнетдин тәрҗемәсе. Таудан хуш исле тупыллар аша шыгырдап торган күпердән тарантас тәгәри. Юлда эзләр калдырып ат үз җаена гына юырта. Пычранып беткән авыл малайлары өйрләре белән тарантас артыннан ияргән. Алар аттан калышырга теләми. Кулларын болгый-болгый юл тузанына батып, көлешә-көлешә уйнашалар. Каргалар авырлык белән өскә күтәрелеп, юл өстендә бедереләләр дә, кара мамык йомгаклардай җиргә сибеләләр. Кояш болын читендә чәчәк атып утырган көнбагыштай нур чәчә. Тын елга күзне чагылдырырлык итеп казларны чайпалдыра. Керәшәләр котырынгандай күпер астына ыргылалар. Ат тояклары кипшергән бүрәнәләргә орынган сайын күпер әйтерсең лә картлык җырын кили. Тәрәзәләре ялтырап торган уенчыктай йортлар тау куйнына сыенып кояшка елмайганнар. Куе үләннәр арасында үзәнлектә атлар утлап йөри. Тарантас якындагы капкаларның берсе янында туктап калды. Ират җиргә сикереп төште дә тиргә баткан муенын сөртеп алды. Тузанланып беткән малайлар чирәмгә тәгәрәште. Яшь юкә агачында чыпчыклар чыркылдашты. «Тәки куып җиттегез бит, малайлар», — диде Ират. «Куып җиттек, абый. Ләкин син атны шәп куасың. Кавалерия. Икенче тапкыр узып та китәрбез әле. Бигрәк пычранып беткәнсез, карарга да чирканыч үзегезгә», — диде ир кеше. «Эй, елгада коенабыз да бетте китте». Ират киндер күлмәк кесәсеннән учлап төсле конфетлар алды һәм яңгырдай җиргә сипте. Малайлар бераз мәш килеп алдылар да, барысы да уйланып калдылар. «Малайлар, мин монда эш белән килгән идем», — диде ир кеше. «Махруй әбиегез кайда яши?» «Әнә, тегендә, әтәч йөри бит, шунда». «Атны шермәссез микән?» «Шерәбез, абый, безгә нәрсә?» Күзгә кояш яктысы бәрә. Ират урам аша ачулы кыяфәттә торган әтәч янына атлады. Алар бер-берсенә карашып алдылар. Әтәч көнчел күзләре белән кырын карап, Иратка юл бирде. Кикрикләре кан йөгерүдән бүртенеп чыккан. Ачык тәрәзәләр аша әкрен генә радио тавышы ишетелеп тора. «Махруй әбей», — дип эндәште ир кеше. «Ул чукрак», — дип кычкырдылар малайлар. «Таяк белән шакылдатыгыз. Ул хәтта күк күкрәвендә ишетмәй». Рәшәткә башларына кидерелгән пыяла банкалар кояшта ялтырый. Ир кеше таяк алып кагылуга рәшәткә зиңләп куйды. Ак пәрдәләрне күтәреп, өй эченнән тәрәз аша пөхтә генә карчык үрелеп карады. Ул ялтырауыклы сары муенсаларына кагылгалап, тиз-тиз нидер укына иде. Малайлар шаркылдап көлеп җибәрде. Карчык шунда гына эшләпә кигән Иратны күреп алды. Нигәдер авыр сулап ухылдап куйды. «Хәзер, хәзер, хәзер», — дип җил капканы ачарга ашыкты ул. Озын юка чәч тылымнарында борынгы тәңкәләр чыңлады. Ул озын чалап япкан ак яулыктан теге кешене тыңлар хәзер булып тын гына басып тора. «Мин юл уңаеннан. Фамилиям Дронов, Сергей Силантьевич», — дип сүзен башлап, танышу өчен кулын сузды ир кеше. Ә карчык курыккандай кулларын артка яшерде. Битен җыерып, башын читкә борды. Ул шулай көләргә күнеккән иде. «Кызың Алсу, улы туу турында хәбәр итүемне үтенде. Димәк, синең оныгың була ул». Карчык
әйе дигәндәй ымқақты һәм күккә карады. Ул бер нәрсә дә ишетмәсә дә аңлагандай итте. Аның өчен бу якты дөнья сүзсез кинога әйләнгән иде инде. Нишләргә соң миңа синең белән дип борчылды ир кеше һәм эшләпәсе белән җилләнеп алды. Син әйдә иреннәремнән укырга тырыш, юкса без кичкә кадәр дә аңлаша алмабыз. Я, аңлыйсыңмы? Синең алсуың малай тапты, улы туды. Аңлыйсыңмы инде? Ир кеше тирләп чыкты. Карчык кинәт үзгәрде. Кулларын канат кебек җилпеде, баскан урынында бөтерелде. Тәнкәләре чыңлады. Алсу, оныгың туган, дип кабатлады ир кеше. Аны тагына күрмәсә ярар иде инде бу карчык. Минем күрше авылга китеп баруым. Менә шундый хәлләр. Читтән караганда бу балалар уенын хәтерләтте. Маһруя би биегән дә итте. Йөзе кымачтай кызарган ираттан күзен алмады. Тегесе бармакларын ишарәләп бер-ике сүз әйткәндә итте. Малайлар көлешә-көлешә тарантаста сикерешәләр. Ниһаять, оныгының тууын аңлады булса кирәк. Карчык ир кешенең кулыннан эләктереп бакчага өстерәде. Кунак карыша төште. Әмма Маһруя би моңа игътибар да итмәде. Урысча ул хәзер дигән сүзне генә белә иде. Ике арадагы тынлыкны җую өчен бер туктаусыз шул сүзне кабатлады карчык. Хәзер. Август айы. Җиргә шапылдап алмалар кыйла. Бакча өстендә алсу кызыл алмалар җимерде. Ботак араларыннан күкнең зәңгәрлеге сирпелә. Әйтерсең алар бакча агачларының тынлыгын саклый. Маһруя би ир кешенең кулына алмады торды да тиз генә өенә атлады. Аның тигезсез адымнары бик аз вакытка тукталып калгандай булды. Һәм карчык бер мизгелгә нидер исенә төшергәндәй читкә борылды. Аннары кулларын булгап ишек артына кирип югалды. Карчык атлаган сайын шапылдый торган сәер башмаклардан иде. Әйтерсең лә ул аларны җирнең сулышын тою өчен кигән. Ир кеше скамьяга утырып алмашый башлады. Үз алдына нидер сөйләнеп, менә август айы да тәмамланып килә, дип куйды. Ни өчендер бу гади генә сүзләрдән дөнья яктырып киткәндәй булды. Алмаларның хуш исе бөтен бакчага таралды. Алмагач астында утыручы мәче дымлы борынын күтәреп, саф, хуш исле һаваны сулады. Нәзек пәрәвез җебе ир кешенең йөзенә сарылды. Ул аны сизмәде дә бугай. Ир кеше давыллап коеп яуган яңгырдай үтеп барган гомере турындагы уйларга чумган иде. Күз алдында һавадан югарыга үрмәләүче үрмәк күч тибрәнде. Үзенә таныш булмаган кеше янына теге мәче йылышты һәм авылча кызыксыну белән аны күзәтте. Ир кеше кояшта җилфердәп торган яфраклар аша чиксезлеккә төбәлде. Әйләнә-тирә мөхит бөтенләй юкка чыкты кебек. Менә кеше алма өзеп алу өчен яратылган, һәм ул шуның белән бәхетле. Ә ул Дронов. Саңгырау Маһруй әбигә сөенче алып килде. Тегесе сизгер йөрәге белән аны ишетеп шатлыктан балкый, дип уйланды ир кеше. Очып барган бал кырты кояш кыздырган стәлгә килеп бәрелде. Ир кеше аны учын алды да өреп очыртып җибәрде. Бал кырты учтан нәни ычкыч кебек атылып китте. Тын һавада безелдәгән тавышы озак яңгырап торды. Хәзер, дип елмайды Маһруя би, стәлгә дулкын да җилфердәтеп ашъяулык җәеп. Ул килеп чыга да тагын югалып тора.
Ир кеше каршында инде нурланып самавыр утыра. Кызыл чынаяклар балкый. Табынга тәмле кайнатмада куелды. Сөенче, дип елмайды карчык, ир кешегә аңлаешсыз сүзләрен кабатлап. Пышылдап кына диярлек әйтелгән бу сүзләрнең мәгънәсе серле иде. Сыйдан баш тарту килешмәс. Ир кеше самавырдан чагылган үз йөзенә карап куйды. Маһруй әби аңардан ягымлы күзләрен алмады. Әйтерсең лә ул аның үз улы. Яргаланган туфрактай каты куллары белән Маһруй әби аның иңнәреннән дә сыйпап куйды. Колагындагы зәңгәр су алкалары җемелдәде. Яулык япкан әбинең йөзен тирән җыерчыклар каплаган. Гомер буе эшкә күнеккән куллары өстәл буйлап биеп кенә тора. Ир кеше нидер сөйләнә башлады. Карчык аңлыймы, юкмы, аңа барыбер. Чөнки әби ул ир кешегә җылы карашта һәм һәр сүзенә игътибар итә иде. Минем дә әнием бар, диде ир кеше. Мин аны уймагым дип йөртәм. Ул үзе кечкенә генә, ә мине нинди гәүдәле итеп тудырган. Ничек кешеннән килгәндер. Йөкле вакытта идән астына да егылып төшкән, күк үкрәвеннән куркып. Ярый инде мин түзем үзе. Аякларым сызламасын дип, йон уйык башлар бәйлей. Мин кайтып керсәм, үзе елый башлый. Күз яшьләре кайнар аның. Шибәр карчык. Сөенче, дип такмаклады Маһруй әби кабат. Тын гына барган әңгәмәне салкынча күләгәләп, бакча салмак кына шаулап алды. Көн уртасында тирән тынлык. Әйтелгән һәр аваз кадерле, бер ни кымшауламый. Ир кеше чәе өчен рәхмәтен әйтеп, Маһруй әбине кочагына алып аркасыннан сөйде дә җил капкага табатлады. Ә карчык хәзер дип аны туктатты. Үзе бакча эченә кирип югалды. Тиздән алъяпкычына эре алсу алмалар тутырып чыгып та җитте. Алмалар дымсу ялтырыйлар иде. Маһруй әби алъяпкычын ир кешегә сузды да: Сөенче, рәхмәт, дип башын иде. Ул әлеге сүзләрне Маһруй әбинең кабат-кабат сөйләнә торган сүзләридер дип уйлады булса кирәк, һәм саубуллашып чыгып китте. Рәшәткәгә бәйләп куйган ат хуҗасын ялгызы гына көтеп тора иде. Урамда беркем юк. Ир кеше күтәрелеп күккә карады. Анда зәңгәр су һавада вак болытлар йөзә. Тарантас әкрен генә кузгалып китте. Кояш атның сыртын көмештәй ялтыратып ала. Малайлар инде авыл башындагы озын киртәдә тезелешеп утыралар иде. Алар кыйнырга да өлгергәннәр, кибеп җитмәгән чәчләрен сыйпаштыралар иде. Сау булыгыз, малайлар, диде ир кеше. Тагын килегез, абый, диделәр малайлар. Икенче килгәндә барабан алып килегез. Тарантас кабат таудан биек тупыллар тирәли, шыгырдап торган күпердән тәгәри. Утыргычка яңа гына чабылган печән җәелгән. Ир кеше тирән итеп саф һава сулап алды. Ул алмаларны уч төбендә шигәләп нидер киләде. Менә бит, туганы кебек, дип гаҗәпләнде ул Маһруй әбине уйлап. Һәм үзенең әбисен, хәйләкәр һәм шат күңелле Җихариханы исенә төшерде. Үләр вакыты җиткәнче, аны гомере буе шулай атап йөрттеләр. Соңгы вакытта гына аның чын исеме София Тарасовна икәнлеге ачыкланды. Ул киң, иркен урын җирдә, җылынырга теләгәндә йомарланып ята иде. Чияләр чәчәк атты. Әбинең улыннан бер нинди хәбәр дә юк. Бер сәгать эчендә юкка чыга ул. Идән йөреп керергә генә дип чыгып китә дә,
хәбәрсез югала. Дөнья киң бит ул, эзләп табып кара. Ул әбисенең ширләшкә генә, йомыкый, ләкин әбисенең иң яраткан улы була. Агачтан кисеп ясаган сыбызгысы белән мавыгып тик йөри ул. Бүтән бер нәрсә дә аның гаме булмый. Һәм шулай сыбызгы уйный-уйный, иске биштәрен асып, җир шарын әйләнергә чыгып китә ул. Ярты ел үтә, ләкин хәбәр хәтере ишетелми. Менә Жихариха карчык сагыну саргаюдан урын өстенә егыла. Кипкән иреннәрен чак-чак кыймылдатып, «Очып кайт, ләкләгем, кайт, газизем», дип пышылдый. Ә улы кайтмады. Хәбәр дә җибәрмәде. Күрше карчыклар әби янына кереп, аныңча итеп, «Очып кайт, ләкләк», дип ялваралар иде. Ир кеше еракта калган язына әйләнеп кайткандай, шияләрнең татлы хуш исен сулагандай булды. Шунда гына аңына килгәндәй, әбит балаларның йолалары дип исенә төшергәндәй итте. Сөенче китергән кунакка бүләк бирү. Саңгырау карчык кабатлаган сүз шул матур йола исеме. Алъяпкычтагы алмалар. Сөенче, диде ир кеше ишетелерлек итеп. Авыл күздән югалды, чөнки юл уйсулыкка таба түбәнгә төшеп бара иде. Минем кемгә дә булса яхшы хәбәр китергәнем булды микән? Элек минем бу турыда бер качан да уйланганым булмады. Мин бернигә карамый яшәргә генә ашыктым. Инде менә тормыш дигән киң дәрьяны күзәтеп, авыр уйга чумдым. Хәтернең тирән шыңгылыннан үткәннәрне учлап сүзеп, күпме вакыт уйланып утырам. 1, 2, 3 сәгать. Таныш йөзләр бер-бер артлы сүнә бара. Хәтер тоныклана. Сүзләремнең кемне дә булса бәхетле иткән сирәк очрагын хәтеремә төшерә алмам микәнни. Чыннан да мин үземне бик уңайсыз хис итәм. Хәтта йөземә кызыллык йөгерә. Булды шундай очрак дип үз-үземне шандырырга тырышам. Ләкин үз-үземне алдап булмый. Мин инде үҗәтлегем, кирелегем белән күңелем түренә яшеренгән урыннарга күз салам. Сер сандыкларын ача барам. Ләкин башыма бер нинди дә уй килми. Тыным кыса, качып котылырга ирек бирми. Хәтта бер нидә дәшмәүче дусларым, китапларым да мине япа-ялгыз калдырдылар. Мин Гильенның шигъри юлларын искә төшерәм. Бу дөньяга минем тууымны бер кем көтеп алмаган. Булар моңсу, югалып калган юллар. Мин көлгә калган хәрабә өстендә басып тормыйм лабаса. Кемгә булса да яхшы хәбәр китерә алдыммы мин? Менә шушы бәйләнчек уйлардан котылу юлы бармы соң?